кайтып үләсе килә. Кызыл Чишмә авылында туып үсеп, хәзер төрле якларда яшәүчеләр безне шулай каршы алды заманында авыл гөрләп торган, эше, мәктәбе, кибете булган. Хәзер шушы иске берничә йорт кына торып кала. Монда нибары бер кеше теркәлгән. Шулай да туган нигезгә юлны онытмыйлар. Узган ел һәр кешедән 3000 сум акча җыеп авыл уртасына һәйкәл куялар. Әмма зиратка итүче юлны төзекләндергә акчалары җитмичә кала. Бакыйлыкка күчкән һәр Кызыл Чишмәле кешесен авылга алып кайтып күмәләр. Тик зиратка барып җиткәнче 1001 газап узарга кирәк. Менә бүгенге көндә бу безнең самый проблемный урын зиратка чыга торган күпер. Халык якыннарының каберләре янына ел дәвамында хәтта кышында кайта. Әтием белән күмелгәннәр. Авылга мәйет алып кайтып җирлисе булса, халык уйга кала. Әгәр бүгенге көндә мәйет алып кайтырга туры килсә, менә шул басмадан чыгарга туры килә мәйет белән. Бүтән юл юк. Шуңа күрә без инде ничәмә еллар үзебезнең район вәкилләренә дә мөрәҗәгать итәбез, сорыйбыз, үтенәбез. Кызыл Чишмә авылында әле кар эри генә башлаган, ләкин үзегез күргәнегезчә кар бик күп, ләкин көннәр җылытуга алар барысы да эре бетәчәк һәм менә зиратка чыга торган шушы юл бөтенләй юлы бетәр дип курка халык. Минем монда әтием, әнием, 4 абыем. Килнебез күмелгән. Шуңа күрә без монда һаман да кайтып җирибез. Безнең әтиләрнең йортлары бар. Без монда мен алып кайтам оныкларымны. Ne kadar bizde iyi, biz de satmadık, straşçılar buldu satmadım. Koytup beriyimiz, olmağaçlarımız olma biri, Allah'a şükür, koytabız zeytini. Rayondan финансирование булса, bu вопрос iki gün içinde işlenilir торган iş. Постоянно только грунт для заспаитавис, но именно ГТС салу, Кипр салу için госпрограмма галерге керек. Biz анарга Алексейский хакимият башлыклары заявка бирдиләр, но анарга бик кыен. Алексейск районы башкарма комитетында Кызыл Чишмә авылы хәлләре турында яхшы беләләр булып чыкты. Дело в том, что кладбище все они находятся за селом. Эш шунда зират авылының икенче башында урнашкан. Кагыйдә буенча ул гадәттә урман басу янында була. Бүген чиста юл салу булар барсы да зур чыгым сорый. Моның өчен акчаны махсус бүләргә кирәк. Без өстенлекле юллар төзүгә игътибар бирәбез. Башкарма комитетта проблеманы халыктан үзара салым акчасы җыеп хәл итәргә мөмкин дип аңлаттылар. Әлегә зиратка юлны тәртипкә китерү өчен район һәм республика бюджетыннан акча каралмаган. Алексейск районыннан Руслан Хусудинов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа гасыр каналында дөнья күргән җылы эзлиҗаннар фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар сорау буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.